Tatarlar azaymadı. Gel konsertlerde, gel nelerde aktif kileler. Пермде яшәп иҗат итүче танылган композитор, җырлар авторы Сөйбән Чуганаев татар азаймады, бар тик исәпләнмичә калды ди. Аңа да килүче булмаган. Сораучы булмады, килүче булмады. Килмәделәрме сезгә дә? Интернет аша да үтмәдегезме? Юк. Мондый мисаллар күп булды ди Пермь краеның татар милли мәдәни автономиясе рәисе. Ул үз төбәкләрендә татарларның 23 меңгә кимүенә бөтенләй ышанмый. У нас было по переписи 2010 года 115 тысяч. 2010 елгы халык санын алу нәтиҗәләре буенча бездә 115 мең татар кешесе яши дип исәпләнә иде. 10 ел эчендә кимесе 2-3 меңгә генә кимәгәндер. Берничек тә 23 меңгә кими алмый. Ну никак не 23. Бу саннарның каян барлыкка килүен җирле татар оешмалары булай аңлата. Шундай кыен вакытта, пандемия вакытында үткәреләр бу переписне, значит, уже әйтергә кирәк, кешеләр актив катнаша алмадылар, значит, и әйтергә кирәк, менә организация переписи әйтергә кирәк тоже захромала. Монда гаип аларда да бар инде. Пермнән 30 чакрым ераклыкта урнашкан Бишкултай авылында җанисәп намуслы үтте дип икеләнмичә әйтәләр. Исәпне авыл китапханәчесе Гөлнара Вахапова үзе алган. Тик барлык татарны да татар дип яздырып булмаган. Минемчә барысы да татар дип язылмады. Чөнки күп гаиләләрдә руслашып беткән гаиләләр бар. Алар балаларын татар дип нигәдер яздырмыйлар. Яздырмаска тырышалар хәзер. Урыс дип баралар. Хотя үзләре татар булып исәпләнәләр. Катнаш никахлар милләт файдасына түгеллеген ассызыклыйлар. Шулай ук яшьләр күпләп шәһәргә күченә, ә шәһәрләрдә татар мәктәпләре юк. Пермь крае губернаторы хакимиятенең милли һәм дини мөнәсәбәтләр департаментында әйтүләренчә, крайда татарча фәннәр укытылган 26 мәктәп кенә калган. Пермь краенда милләтләр саны кимүнең беренче сәбәбе гомумән төбәктә кеше саны кимү белән бәйле. Халык саны 4%-ка азайган. Аннан соң урбанизация дияр идем. Тагын бер сәбәп пандемия чорында үткәрелү дип саныйм. Пермь краенда татарларның кимүен күченеп китүчеләр күп булудан да күрәләр. Элек шахтага эшкә килгән милләттәшләр хәзер Татарстанга күченгән. Шахталарны жаптылар, алар, конечно, күбесе оннан китәргә булдылар инде. Әйткәндә, мен шуннан да без югалтык кешеләрне. Крайдагы татарлар арасында демография күрсәткечләре дә уңай түгел. Балалар саны азаю, үлем, пандемия да булды һәм башкасы. Теге возрастная структура дип әйтәбез инде. Барыбер инде олылар саны безнең халык арасында күбәйде. Бу барыбер тискәре йогынты ясый. Бу вазгыятьтә Пермь краендагы милләттәшләр телне саклау төп бурыч ди. Бүген Пермь шәһәре мәктәпләренең берсендә дә татар теле укытылмый. Аны туган тел буларак сайлаучы булмаган. Татар балалар бакчасы эшли. Аның янәшәсендә генә Пермь шәһәре хакимияте татар мәктәбе ачу өчен бина биргән. Хәзер монда ремонт бара. Аны татар җанлы эшмәкәрләр ярдәме белән төзекләндерәләр. Шәһәр хакимияте ярдәм итәргә өмет бирде һәм без ышанабыз, бу бинаны ремонтлап 1 сентябрьгә бәлки балалар белән инде мәктәп бакча ачуны күз аллыйбыз. Пермьнән Фәрүзә Мәҗитова, Алмаз Зыяддинов, Яңа гасыр каналы.